Biz bugün Şok magazinde kızlarımızga bik kızıklı әйбер таптык әле. Нәрсә бу кызым? Несквик сауытыда шундай кызыклы бит әле. Икесенә дә алдык. Алла бирсә кайткач, шаллыда тәмләп шушы Несквик нәшәрләр әле. Кибетләрдә йөрүне дәвам итәбез. Гел безнең илдәгечә магнит пятерочкаларга ошаган, ләкин бер аерма бар. Türkiye'nin кайсы гына пишмагында йөрсәк тә, бәяләр бөтен җирдә бер төрле. Аларда аерылу юк. Менә без хәзер ит магазинында. Монда инде итләрнең бәясе 359, 376 лир. Моны 4кә тапкырларга кирәк. Менә ипи, күмәч күрәсез инде. Бик тәмле. 5 лирдан башлана. Biz хәзер иң яраткан кибеткә кердек. Монда инде безнең егетләребезнең шундый күзләре төшә. Барбекю, гриль, газ баллоннары, сач, газ плитәләре, бөтенесе монда бар. Менә монда газ белән ягыла торган гриль безнең каршыдаймы? 4 комфоркасы бар, 17,000 лир. 4кә тапкырлагыз инде. Менә монда безнең каршыда күмер белән ягыла торганы да бар, газ белән ягыла торганы да бар. Монда инде 3 комфоркалы 32 мең якынча бит. Менә ишен ачып күрсәттем, ише 2 өлешкә бүленгән. Димәк, 2 төрле әйбер пешерергә була. Монсы инде безнең елга буена төшкәч, ит кыздыра торганга ошаган инде, тәгәрмәч куйганнар. 800 лир, кыйбат түгел. Әгәр дә без бу грилләрне интернет шелтәренә кереп чагыштырсак, анда 600 меңгә кадәр барып җитә. Төркиядә менә 4000 лир. Бу 16 мең сум безнеңчә. Миңа калса, җайыгы чыкса, Төркиядән менә буларны машинага салып алып кайтырга була.